галәмнәрне юктан бар кылып, безне үзенең шиксез нигъмәтләрендә, сый-хөрмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен күркәм үрнәк булган, сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, һәрберегезне, иң элек үземне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез, аның харамнарыннан тыелыгыз. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Я әйюһәлләзина аману тақуллаһ". Эй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз. "Вәл танзур нәфсум ма каддамат лигад". Аллаһы Тәгаләгә тақва булыгыз һәм һәрбер җан иясе карасын ди, иртәгәсе көне өчен, ягъни кыямәт көнендә Аллаһ каршына басып җавап бирер өчен нәрсә әзерләде ул? Нинди гамәлләр белән кайта? Изге гамәлләр беләнме? Ихлас гыйбадәтләр беләнме? Әллә гынах, хаталар, харамнар белән кайтамы? Һәм белегез, инналлаһа хабирум бима таъмалун. Нәрсә генә эшләсәгез дә, һәр эшегезне, һәр сүзегезне Аллаһ Тәгалә белеп тора, ул хәбәрдардыр. Хашр сүрәсе 18-нче аят. Азиз кардәшләрем, соңгы елларда телевидениедә булсынмы, газета, журналларда булсынмы, сәясәтчеләрнең, җитәкчеләрнең авызларында булсынмы, без күп сөйләшәбез, күп язабыз сәламәт җәмгыять турында. Здоровое общество дибез. Бигрәк тә соңгы вакытта депутатлар, җитәкчеләр мәктәптә сәламәт җәмгыятьне тәрбияләргә кирәк. Бакчада, көнчыгыш, көнбатыш илләр, запад илләре, Америка булсынмы, Европаның йогынтысыннан китергә кирәк. Әлбәттә, бу хәерсез нәрсә түгел, бу хәерле нәрсә. Чөнки соңгы берничә дистә елда Америка, Европа киноларын карап, күп кенә яшьләребез бузыклыкка чумдылар һәм шул бузыклыкка чумуның күп кенә сәбәбе шул нәрсәләрдә булды. Ләкин җәмгыять төзик дигәндә, безгә сәламәт җәмгыять кирәк дигәндә, яки бигрәк җәмгыять общество бузылды дигәндә, без үзебезне читкә куярга тиеш түгел. Башта без үзебезне фирештә балчыкларын әкрен генә алып куябыз да читкә, башкаларны тотабыз сүгергә. Яшьләрне сүгә картлар, киләсе буынны сүгәләр, өмет юк диләр. Әмма ләкин без белергә тиеш, общество, җәмгыять, ул мин, ул син, ул без барыбызда. Җәмгыять ул синең әти-әниең, синең улың, кызың, оныгың, ул синең абыең, энең. Җәмгыять ул шушы җомга намазы. Җомга белән җәмгыятьнең тамыры бергә җыелган җәмәгать намазы, ул без җәмәгать. Шуңа күрә без сәламәтләндерүне үзебездән башламасак, үзебезнең кимчелекләрне табып, шуларны төзәтергә тотынмасак, безнең киләчәгебез юк. Юк, шуңа күрә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә Куръани Кәримдә нәрсә дип әйтә? Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману. Эй иман китергән бәндәләр, мөэминнәр, иман әһелләре. Ла ясхар каумум мин каум. Бер халык икенче бер халыкны мыскыл итмәсен ди. Кимсетмәсен ди. Бер милләт икенче милләтне кимсетмәсен ди. Бер дәүләт икенче дәүләтне кимсетмәсен. Бер кабилә, бер фамилия кимсетмәсен икенче кабилә, икенче фамилияны. Вала Аллаһ Тәгалә әйтә: "Аса ан якуну хайран минхум" ди. Бәлки менә бу халык мыскыл итеп, кимсетеп бу халыктан көләдер. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Бәлки минем каршымда ди, бу халык булардан хәерлерәктер" ди.
Бәлки бұлар бысыннан хайырлерәктір, бұлар мындан күліп керейлер. Һәм Аллаһ Тәгалә хатын кызларга айырып әйтә. Хатын кызларның күп сөйләшергә, кай вакыт бер-берсен кимсетергә, көлергә яратканнарын белеп әйтә Аллаһ Тәгалә. Вәлә нисаун мин ниса ди. Һәм бер хатыннар икенче хатыннарны мыскыл итеп көлмәсеннәр ди. Көлмәсеннәр ди. Аса айякунна хайран минхунна ди. Чөнки менә бу хатыннар бәлки мыскыл итеп буларыннан көләләрдер, ә булары яхшырактыр ди, хайырлырактыр ди. Вәлә талмизу анфусакум. Аллаһ Тәгалә үз-үзегезне кимсетмәгез ди. Бер-берегезне кимсетү мөселманнар өчен бигрәк тә ул үз-үзен кимсетүгә керә. Чөнки мөселманның көзгесе, мөселманның кардәше. Шуңа күрә үз-үзегезне кимсетмәгез. Вәлә танабазу бил алқаб. Бер-берегезгә төрле кушаматлар, прозвищалар бирмәгез ди. Булар тегеләр, булар, мыскыл итеп, кимсетеп, ярамый кешегә, бер милләткә, бер халыкка, бер кабиләгә мыскыл итә торган ниндидер кушаматлар бирергә. Бисал исмул фусуq бa'dal иман. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, иман китергәннән соң яңадан бузыклыкка төшүнең исеме ди, ул бик яман булды ди. Бик яман булды ди. Ва ман лам ятуб. Һәм кемнәр шушы нәрсәләрдән тәүбә итми, фа улаика хумуз залимун ди. Алар залимнәр, алар гаделсезләр ди. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә җәмгыятьнең беренче чиратта нигезен әйтә. Нәрсә? Бер-береңне хөрмәт итү. Бер-береңне кимсетмәү. Үзеңне башкалардан үстен күрмәү. Без сезнең белән төрле авыллардан, төрле милләт вәкилләре, фамилияларыбыз төрле, әтиәниләребез төрле. Әмма беребезнең дә икенчебез каршында син шушы милләттән, авыл шул милләттән булган өчен генә өстенлеге юк. Юк. Татар булсынмы, урыс булсынмы, үзбәк булсынмы, таҗик булсынмы, Азербайҗан, төрек булсынмы, Америка, француз булсынмы. Син фәлән милләт әхле булганга гына татарлар бигрәк акыллы дип көләбез кай вакыт. Әлбәттә, һәр милләт үзен шулай зурлый, ләкин татар булган өчен генә беркемнең дә акылы күбрәк була алмый. Яки татар булган, яки урыс булган өчен генә ул культурныйрак була алмый. Шуңа күрә һәр кем үзенең өстендәшләргә фәлән милләттән булган өчен башкаларны кимсетергә тиеш түгел. Әгәр дә Пәйгамбәребезнең сахабалары арасында шушы әйбер сизелсә, шушы әйбер күренсә, сөекле Пәйгамбәребез тамырдан кисә иде. Тамырдан кисә иде. Бер сахаба икенче бер кара тәнле негр дип әйтәбез. Сахабаны күреп, я бину Сауда диде. Әй кара тәнленең улы диде. Негрның баласы диде. Шуннан соң үзен кимсетүләрен күреп, бу сахаба Пәйгамбәребез янына килде. Я Расулаллах диде, ул миңа шулай дип әйтте диде. Пәйгамбәребез саллаллаху алейхи ва салламның күзендәге ачуын күреп, теге ак тәнле сахабаның җир тишекләренә кирип китәсе килә иде. Шул кадәр уялды Пәйгамбәребезнең йөзен күреп, шул кадәр кайгырды. Башымны кылыч белән киссәләр җиңелрәк булыр диде. Шушы Пәйгамбәрнең йөзен күрүгә карый диде. Һәм Пәйгамбәребез аңа карап әйтте: "Синдә җахилият утыра" диде. "Ты җахил" диде. Кемгә? Ак тәнле сахабага, кара тәнле сахабага нигр баласы дип әйткән өчен. Шуннан соң шушы ак тәнле, белокож, светлокожий, хөрмәтле сахаба битен җиргә куйды һәм әйтте: "Аягың белән миңа бас" диде. Кара тәнлегә әйтте: "Бас аягың, табаның белән минем битемә бас" диде. "Башымны алмыйм җирдән" диде. Менә шулай итеп үзенең гаебен төзәтте. Шуңа күрә сөекле Пәйгамбәребез кемнеңдер тәне ак, кемнекедер кара, кемдер Курайш,
кемдер Курайш түгел, кемдер каяндыр башка бер хуҗаның кулы булып торганда, аннарысын азат булган аны кимсетәләр, син бит бывший кул дип. Юк, җәмәгать. Пәйгамбәрбез моны кисә иде. Шуңа күрә җәмгыятьтә ныклык булмый, әгәр дә үзара дуслык булмаса. Дуслык була алмый без бер-беребезне хөрмәт итәргә өйрәнмәсәк. Ни өчен хөрмәт юк кешеләрдә? Ни өчен бер кеше икенче кешене хөрмәт итә алмый? Чөнки ул үзен аннан өстен дип күрә. Ул үзен аннан акыллырак дип күрә, чистарак дип күрә, байрак дип күрә, матуррак дип күрә, культурныйрак дип күрә, өстенрәк дип күрә. Шуңа күрә җәмәгать тәкәбберлек шире җәмгыятьне тарката. Үзара дошманлык булдыра. Син үзеңне аннан матуррак дип күрәсең. Шуңа күрә өстен саныйсың. Кем сиңа бирде ул матурлыкны? Кем сиңа бирде ул чибәрлекне? Син үзеңне аннан физик яктан көчлерәк дип беләсең. Закон джунгли дип әйтәләр. Шуңа күрә загыйфләрне кимсетәсең, сытасың. Кем сиңа ул таза беләкләрне бирде? Кем сиңа ул көчне бирде? Түбән Камада эшләгәндә бер шундый ихлас кардәшебез. Машалла, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә булсын. Мин аны шул кадәр яратам. Ләкин ул инде ничә еллар үз аягында йөри алмый. Бер вакыт шулай илгәре хәлләрен сөйләгәндә, хәзрәт ди 90нчы елларда ди, шул кадәр ирләнеп киттек ди, группировкалар ниләр вакытында. Минем шул кадәр авторитетым зур иде. Бөтенесе минем янда йөгереп йөрделәр ди. Бөтенесе минем янда чавап йөрделәр ди. Һәм мин шунда кай вакыт уйлыйм ди, мине күтәреп йөрсеннәр дип уйлыйм ди. Күтәреп йөрүләрен телим мине ди, патшаларны күтәреп йөргән кебек дүрт яктан. Менә ничә еллар хәзрәт мине күтәреп йөриләр ди. Беренче группа. Менә шуңа күрә тормыш бүген син өстә, иртәгә син Аллаһ төшерә. Ярамый үзеңнең өстенлегең белән тәкәбберләнергә, башкаларны кимсетергә. Кемдер әйтә, минем машинам кыйммәтрәк ди. Минем бизнесым зуррак ди. Бу әле кичкенә кеше ди. Аңа кимчелекле итеп карый. Кем бирде сиңа ул байлыкны? Карун да бит патшалык үзенең байлыгы белән горурланганда, тәкәбберләнгәндә, аңа бит насихат кылдылар. Аллаһы Тәгалә шундук җирне йоттырмады Карунны. Башта җибәрде вагаз сөйләүчеләрне, әйтте: "Карун, тәкәбберләнмә" диде. Бу байлык сиңа Аллаһтан бирелгән диде. Карун әйтте: "Юк" диде. "Минем акылым көчле" диде. "Мой интеллект" диде. "Мой разум" диде. "Я умнее всех" диде. Шуңа күрә мин бу акылым белән байлыкны төзедем, бу бизнесны төзедем диде. Аллаһы Тәгалә әмер бирде, җир аны йотты, юкка чыгарды. Менә шуңа күрә каян алдың син ул көчеңне? Каян ирештең син ул дәрәҗәңә? Каян син министр булдың? Каян син зур җитәкче булдың? Аллаһ сине күтәрде. Әл-Имран 26. Кем аңламый? Сура Әл-Имран 26 аят, запомните. Почитайте этот аят. Почитайте тафсир этого аята. В этом аяте вы найдете очень много ценного. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Кулди әйтти, Аллаһумма маликал мульк". Я Аллаһ, бүтән патшалыкның хуҗасы син. Бүтән патшалыкның хуҗасы син. Һәм ту'тил мулька ман таша. Бүтән все царствие в твоих руках. Һәм кемгәдер син ниндидер дәрәҗә, ниндидер көч, ниндидер югары кресло, ниндидер акыл, гыйлем, байлык бирәсең икән, син бирәсең үзеңнекеннән. Менә үзеңнең патшалыгыңнан син бирәсең бүлеп. Шуңа күрә кемдәдер нәрсәдер бар икән, аңа димәгәне Аллаһ биргән. Ту'тил мулька ман таша. Һәм син шушы патшалыгыңнан теләгән бәндәңә бүлеп бирәсең. Ләкин Аллаһ бирүче генә түгел, Аллаһ алучы да. Ва танзи'ул мулька мимман таша.
һәм син теләгәненнән тартып аласың. Теләгәнеңә бирәсең, теләгәненнән тартып аласың. Менә 5 ел элек ул сине зур җитәкче итте. Ул сиңа байлык, дәрәҗә, власть бирде, ә бүген бөтенесен тартып алды. Бер нәрсәсез калдырды. Шуңа күрә ту'тил мулка ман таша ва танзи'ул мулка мимман таша. Теләгәненә бирәсең, теләгәненнән тартып аласың. Ва ту'иззу ман таша. Ту'иззу. Кемне телисең, син аны күтәрәсең. Аңа көч бирәсең, авторитет бирәсең, дәрәҗә бирәсең. Ва тудиллу ман таша. И кого пожелаешь, ты унижаешь. Позоришь. Аллах кемне тели күтәрә, кемне тели төшерә. Шуңа күрә телевизордан да бүген бөтен каналлардан күрсәтәләр фәлән политикны. Менә ул шундый, менә ул тегендей, менә фәлән губернатор, бөтенесе зурлый, кара нинди яхшы кеше. Иртәгә каядыр нәрсәдер була да, нәрсәдер үзгәрә дә. Бөтенесе күрсәтә, ул фәлән миллиард урлаган икән, без аны 10 ел яхшы кеше дип уйлаганбыз икән, бүген күтәрәләр, иртәгә төшерәләр. Менә шуңа күрә бу дөньяда бер нәрсәдә тотрыклы түгел, бик тиз үзгәрә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күтәрә, Аллаһ Тәгалә төшерә. Һәм бер патшага да, бер байга да, бер көч-куәт, гыйззәт иясенә дә шушы үзендә булган көче, дәрәҗәсе белән башкаларны кимсетергә, башкаларны сытырга, мыскыллап көлергә, рәнҗетергә Аллаһ хәләл кылмады. Аллаһ көч-куәт иясе. Аллаһ иң зур байлык иясе. Ләкин Аллаһ үзенә харам кылды нәрсәне? Золымлык кылуны. Бәндәләренә карата явызлык кылуны Аллаһ үзенә үзе харам кылды. Шуңа күрә үзеңдә булган дәрәҗәң, үзеңдә булган көчең белән башкаларны түбән төшерергә ярамый. Ла ядхулул джанната ман кана фи калбихи мисқала зарратин мин кибр. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Йөрәгендә тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлек, высокомерие, гордыня, кичливость, тузан бөртеге кадәр генә тәкәбберлеге булган кеше дә җәннәткә кермәс диде. Чөнки тәкәбберлек ул зараза. Ул керә икән, ул сине яулап ала. Ул сине бик күп явыз, хәерсез эшләргә этәрә. Бер вакыт сөйкле пәйгамбәребез үзенең сахабалары белән утырганда, алар тирәсеннән бер кеше үтеп бара. Пәйгамбәребез әкрен генә сахабаларына сорау бирә. Менә бу кешене күрәсезме ди? Бөтен кеше карый, беләләр моны, бөтенесе дә белә. Нәрсә әйтерсез ди? Что о нем скажете ди? Пәйгамбәребез сорау бирә. Шуннан соң бер сахаба әйтә: Әгәр бу кеше ди барып берәрсенең кызын сораса ди, бирәчәкләр ди. Бу завидный кияү. Бу яхшы кияү ди. Сорасалар ди, бирәчәкләр ди. Әгәр дә бер урында турып ди, берәрсен якласа ди, защищать итсә ди, аның шафагаты ди, защитасын кабул итәчәкләр. Моның сүзе ди саллы ди, дәрәҗәле ди. Шуңа күрә нәрсә? Бу дәрәҗәле кеше була. Авторитетный кеше була. Бай булгандыр, көчле булгандыр. Шулай итеп аңа шундый бирәләр нәтиҗә. Бу ди сүз әйтсә, сүз үтә ди, берәрсенең кызын барып сораса, улы өченме бирәчәкләр ди. Моның дәрәҗәсе зур ди. Күпмедер вакыттан соң икенче бер кеше бара. Алама киемнәр белән, шундый гади итеп киенгән. Бөтенесе белә моны. Бу тегенең кебек байда түгел, тегенең кебек дәрәҗәле дә түгел. Һәм пәйгамбәребез әйтә: "Менә моның турында нәрсә әйтерсез ди?" Карагыз әле ди. Бөтенесе карыйлар да. Шуннан берсе әйтә: "Бу ди берәрсенең барып кызын сораса, маңа точно бирмәйләр ди." Юк ди, тегесе кебек түгел инде бу ди. Моны барып сораса бирмәячәкләр ди. Берәр халык каршында турып берәрсен якласа ди, ул халык аның сүзен кабул итмәячәк ди. Моның авторитеты юк ди. Юк, бу слишком хәерчеме, гадиме, ниндидер нәселдән дә түгел бу, фәләновичның баласы да түгел бу. Бу гади кеше инде ди. Аның сүзе үтмәс ди. Турып сүзен башласа, моны беркем дә тыңламаячак ди. Шуннан соң пәйгамбәребез әйтә: "Менә бу бер үзе ди. Тегенең кебек җир тулы кеше булса да ди, бу бер үзе хәерлерәк алардан ди. Не всегда
внешность решает. Кешенең матур машинада йөрүе әле аны бу бигрәк хәерле кеше икән дигәнне аңлатмый. Кешенең кыйммәтле костюм киюе, затлы ботинка киюе әле аның Аллаһ каршында дәрәҗәле дигәнен аңлатмый. Кай вакыт бай тәкәбберлек белән, яра бирә, әлхәмдүлилләh, Аллаһ тәүфыйк биргән, үзенең ярдәмен суза мохтаҗга. Һәм ул белми дә, бәлки менә шушы мохтаҗ Аллаһ каршында 1000 мәртәбә аннан дәрәҗәлерәктер. Һәм ул уйлый бай, вот ладно, я есть на этой земле. Вот я пришел и ему помог. А ул белми, бәлки шушы байның бөтен байлыгы, аның тормышының бәрәкәте шушы мохтаҗның дугасы беләндер бәлки. Бәлки шушы мохтаҗ авыр вакытта аның бер ярдәмен алгандадыр, бер елап дуга кылгандыр, аның бөтен эше алга киткәндер. Шуңа күрә зур сорау билгесе. Кто кому нужен больше? Богатый думает, что я им всем нужен, вот я им помогаю, а может быть они ему нужны, и они ему больше помогают. Дугалары белән. Дугалары белән. Абгуни би дугафаикум диде. Пәйгамбәрбез бер вакыт килде. Кая сезнең факирләрегез диде. Нигә монда байларыгыз гына килгән диде. Китерегез миңа факирләрегезне, күрсәтегез диде. Чөнки сезгә ди, бөтенегезгә дә Аллаһның ризыгы ди. Ана шул факирләрегезнең дугасы белән килә бит ди. Сез монда кеше булдыгыз бөтенегез ди. Зур булап утырасыз ди. Факирләрегезне яшергәнсез миннән ди. Менә сез шуларның дугасы белән ди, бай булып торасыз ди. Шуларның дугасы белән ризыкланасыз ди. Шуңа күрә җәмәгать, алданмагыз. Алданмагыз йөргән атыбызга, җыган малыбызга, галимнәр ятлаган Коръәннәренә, ятлаган хадисләренә, гыйлемнәре белән алданмасыннар. Укыган намазларыбыз белән алданмыйк, биргән садакаларыбыз белән алданмыйк. Үзебездә булганы белән масайып башкаларны кимсетә күрмәйк. Без хөрмәт итәргә тиеш һәрберсен. Шуңа күрә өлкән буынны хөрмәт итик. Кай вакыт яшьләр бу хадис белмәй, бу Бухарин укымаган дип бабайларны юкка чыгаралар. Шул бабай йөргән ничә еллар, шул авылда мәчетне төзегән, бер кемгә кирәк булмаган, ничә ел биш намазны саклаган, син әллә каян укып кайткансың да галим булып, хәзер аны юкка чыгаргансың. Шуңа күрә бабайны хөрмәт итәргә кирәк. Аның ятлаган аятлары өчен генә түгел, башындагы чәчләре өчен. Пәйгамбәрбез нәрсә диде? Шал чәчкә хөрмәт күрсәтмәгән ул бездән түгел. Он не из нас диде. Кайдыр башкалардан, ләкин бездән түгел диде. Өлкән буында яшьләрне кимсетмәсеннәр. Булар бер нәрсә күрмәгән. Булар әле яшьләр, безнең кебек әле булар яшәмәгән, тырышмаган, алар сезнең кебек әле гынахны да күп җыймаган. Сез җыйган кебек. Шуңа күрә шулай карагыз яшьләргә. Алар бездән әзрәк яшәгән, гынахны бездән әзрәк кылган дип. Яки намазга бездән иртәрәк баскан дип. Шуңа күрә булар шал чәчне хөрмәт итсеннәр, булар яшьләрне хөрмәт итсеннәр. Менә шулай иттереп җәмәгать, без бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә изге дуга кылып яшик. Шул вакытта безгә Аллаһның рәхмәте булыр. Шул вакытта җәмгыять сәламәт булыр. Берәү дә торып, мин яхшырак дип тәкәбберләнмәсә, шул вакытта җәмгыятыбыз сәламәт һәм имин булыр. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим. Ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким иннаху хувал гафурур рахим. Астагфируллах.